Милли мәгариф аша туган телгә мәхәббәт уятып буламы? Татар телендә укыту ирекле булырга тиешме? Белем бирүдә милли проблемалар турында сөйләшербез. Эфирда таяну нуктасы тапшыруы студияда Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич, мөхтәрәм кунаклар. Кагыйдәләр шундый, килешмәсәгез кызыл тимәгә басасыз, килешсәгез яшелгә һәм ак нейтралитет билгесе. Лилия ханым, татар телендә белем алу дигәндә без бүген нәрсәне күз алдында тотабыз? Татар телендә белем алу дигәндә ул инде фәннәрне татар телендә уку дигән сүз. Ягъни математика, әйләнәт өйрә дөнья, физика, химия, биология, тарих, җәмгыять белеме һәм башкаларны туган телдә, татар телендә өйрәнү. Бүген ни дәрәҗәдә әлеге эш көйләнгән дип саныйсыз? Һәм нинди каршылыклар, проблемалар бар? Кызганычка каршы, менә туган телдә белем алуга килгәндә мактанырлык түгел. Кызганычка каршы, татар милләтеннән булган балаларның бары тик 24% гына дип әйтәбез инде. Бу 60 меңгә якын бала үз туган телендә белем ала. Һәм инде менә хәзер бездә яңа тагын бер төшенчә барлыкка килде, белем һәм тәрбия дигән төшенчә, ягъни әгәр дә инде мәктәптә әйтик, бары тик җыр, технология фәннәре, физкультура татар телендә укытыла, әмма дә ләкин мәктәптә класстан тыш чаралар барысы да татар телендә үткәрелә, тәрбия чаралары татар телендә үткәрелә икән, без инде бу очракта мәктәпне татар телендә белем һәм тәрбия бирүче уку йорты дип атыйбыз. Ни өчен шундый вазгыятькә килергә мәҗбүр булдык? Чөнки чынлап та кызганычка каршы туган телдә белем алырга теләк белдерүчеләрнең саны бик әз. Беләбез, хәзер инде канун буенча бу вакаләт тулай мәтияни карамагында, һәм инде нәрсә белән аңлатыла, төп каршылык нәрсәдә? Төп каршылык туган телнең дөньяви дип әйтим, тирәлектә кулланылышта булуы. Билгеле, әтияни инде еганы сәбәп итеп китерә, шулай бит. Һәм башка бик күп менә безгә кирәк булмады, безгә укыганда авыр булды дигән сүзләр ишетергә була, әмма ни хикмәт, менә безгә төп мөрәҗәгать итүчеләр, алар инде өлкән яшьтәгеләр. Олыгайган көннәрендә безнең бөтенесе туган телнең нихәтле әһәмиятле икәнен аңлый башлыйлар. Ата-аналар турында сөйләшербез әле аерым. Рәхимә ханым, без монда аерып карарга тиештер. Менә татар телле гимназиялар, татар телле менә бу мөхит дип әйтик инде булдырган мәктәпләр, татар телен бәлки күпмедер дәрәҗәдә мәҗбүри рәвештә такканга гына укытыла торган мәктәпләр бардыр. Аннары иреклегә калдырган татар телен һәм сайлап алу хукукына калдырган. Менә бу очракта шәһәрдә булсынмы, районда булсынмы, төбәкләрдә булсынмы, мәктәпләр бүген ничек бүленгән һәм нәрсәдән тора әлеге мәктәпләрдә балаларның татар телендә белем алуы? Ул бүленеш күптәннән бар инде, беләсезме? Ул менә мәсәлән шушы ук Татарстан Республикасы Мәгариф һәм фән министрлыгы исемлеге бар татар мәктәпләренең. Инде бүгенге көндә әтияниләрнең сайлау хокукы да бар. Шуңа күрә алар үз баласына менә чынлап та мәктәп сайлаганда югары уку йортына кергән кебек, шул кадәрле төрле яктан белем дә, тәрбия дә биргән һәм гомумән мөхит булдырган мәктәпләрне сайлыйлар. Менә үзебездә татар гимназиясе буларак милли мөхит, килеп кергәч тә сездә шул кадәрле рәхәт диләр инде, аннан соң менә балаларның шулай дәррәү килеп исәнләшү татар телендә. Менә ул әлбәттә ата-аналарга сорый, аннан соң бит инде мәктәпнең имиджын күтәрү ул һәрбер укытучыдан гына түгел, һәрбер баладан да тора. Бала ни кадәрле менә укытучы булган белемне кабул итә ала һәм инде үз белемен раслый ала. Шуңа күрә монда ата-ана үзе хәл итә инде нинди мәктәп сайларга һәм балага нинди телдә белем бирергә. Әлбәттә, безнең гимназиягә менә татар балалары килә дибез, ләкин кызганычка каршы соңгы вакытта катнаш никахлар бик күп. Һәм нәрсә генә әйтсәк тә, әгәр дә инде әтисе татар булып та әнисе рус булса, кызганычка каршы бала рус ягына әле ул гына да түгел, хәтта татар гаиләсенә тәрбияләгән балалар да рус мөхитендә үсәргә мөмкин икән. Ул яшерәсе түгел, Казан бит инде ул барбер руслашкан мөхит. Шуңа күрә менә монда әгәр дә инде бала шулай ук фәнне татар телендә укып чыга икән, үзара менә тыңлап торасың, әле безнең гимназиягә Марат Готыф улы килгәчтә ул әйтә, менә балалар белән якыннан үзе аралашты, балалардан сорашты гомумән, һәм уларга шундый сорау бирде. Менә сез дәрестә татарча укыйсыз
сез менә минем белән бик матур итеп татарча сөйләшәсез. Ә ни өчен сез тәнәфестә русчага күчәсез? Ә безгә шулай җайлырак диләр. Менә күрәсезме, бала ул сизмәстән дә. Шуңа күрә менә ата-аналарда шул кадәрле элеккедән килгән курку калган. Ул бит инде ул заманнар күптән Һәм ул калдылар. балаларга да сеңә бу очракта. Балаларга да кызганычка каршы сеңә, чөнки әти-әниләр барыбер менә татар булсалар да, әтисе дә, әнисе дә татар булса да, барыбер инде русча сүзне кыстап Рамил әфәнде, нинди директ тенденция күзәтелә? Шунда татар гаиләсендә тәрбияләнеп үскән балалар, аңлашыла, тышкы факторлар да бар, глобализация чоры дибез, шул гаджетлар мөхитендә үсүләре дә. Ничек тәрбияләргә тиеш ул? Балалар бакчасында бер төрле, мәктәптә аннары яңадан бер төрле тормышта яши башлар. Югары уку йортына күчәләр һәм менә бу барлык чылбырларны югалтмас өчен һәм баланы нәкъ менә инде шәхес буларак формалашканга кадәр татар мөхитендә бары тик ничектер татар рухында тәрбияләү бүген авырмы? Элеккеге чорлар белән чагыштырганда. Беренчедән вузга килеп кергәч кенә балаларны инде билгеле татарчага әйләндереп, татар мөхитендә тәрбияләп булмый. Ул бер генә яклы булырга тиеш түгел тәрбия. Менә без хәзер әйтергә яратабыз, гаиләдә булырга тиеш тәрбия дип әйтәбез. Икенчедә берәүләр әйтә, аны мәктәптә бирергә тиеш тәрбия дип әйтә. Ләкин ул чын татар булдырыр өчен, чын татарча милли тәрбия бирү бөтен яклап бергә барырга тиеш. Беренчедән ул гаиләдә булырга тиеш, икенчедән ул мәктәптә булырга тиеш. Һәм өченчедән аңа булырга тиеш ихтыяҗ татар телен белергә һәм татар телен тәрбияләргә ул балаларны. Әгәр дә кеше кибеткә кереп тә татарча белмичә генә бөтен кирәкле әйберне ала икән, китапханәгә барып та бөтен нәрсәне ала икән, теге яки бу җирдә татарча белмичә генә яшәй ала икән, ягъни ихтыяҗ юк икән татар теленә. Дәүләт структураларындамы, мәктәптәме, башка җирләрдәме, ул очракта инде билгеле татар теленә укыту авыррак. Һәм бүгенге глобализация чорында үзегез күреп торасыз бит, һәр бөтен кешенең кулында гаджет, интернет, ул интернет киңлекләрендә татарча гына түгел бит анда. Шул ук нигездә күп әйберләр иртәдән төнгә хәтле русча. Һәм балалар аны башында карап тәрбияләнәләр. Шуңа күрә монда нәкъ татарча тәрбияләү өчен бөтен көчне бергә тупларга кирәк. Мәктәпнекен дә, гаиләнекен дә, балалар бакчасыныкын да, мәктәпкәчә тәрбияне. Бәлки сез җавап бирерсез. Ни өчен барыбер кешеләр күбрәк мәктәптән нәкъ менә моны таләп итә икән? Чөнки гаиләдә әгәр дә шул балалар бакчасына бала барып, өйдә татарча сөйләшсен, монда мисаллар күп. Татарча тәрбияләнсен ул, балалар бакчасыннан кайта икән, ул русча сөйләшә башлый. Һәм шул ук мультфильмнар карасынмы, барыбер русчага күчә. Барыбер бу очракта әти-әниләр инде ничектер чаң сугып, мәктәп, татар мәктәбе баланы татар телендә тәрбияләргә тиеш дигәнрәк фикерләр яңгырый. Менә килешәсезме моның белән? Андый фикерне әйтүче ата-аналар үзләре заманында татарча укымаган, татар телен өйрәнмәгән. Алар гадәттә татар телен начар беләләр. Ипелек тузлык белергә мөмкин, ләкин баласы белән ул татар телендә шөгыльләнә алмый. Бу очракта ни өчен мәктәптән таләп итәләр? Әгәр мәктәп ихтыяҗ тудыра икән, ясалма ихтыяҗ булыр улыймы, артык бер бишле куярлар ул нигә балага. Ул вакытта баланың мотивациясе арта. Бер генә мисал. Беренче класста укыган вакытта җәмгыять белемен укыдык урыс телендә. Ләкин укытучы өйеше биргән вакытта, әгәр өстәмә материал татар телендә табып алып килсәгез, презентацияларыгызны татарча ясасагыз, мин сезгә 2 бишле куям дип җибәрә иде. Бала шаба-шаба татар телендә өйеш эшли. Икенче класстан инде җәмгыять белеме татарча, җәмгыять белеме түгел, әйләнә-тирә мөхит дөнья укытыла башлады татар телендә. Татар телендә дәресләрне әзерли башладылар. Әгәр мәктәптә татар телендә укытыла икән, бала өйешен татарча әзерләргә тиеш була. Әлбәттә әйтмим мин, әти-әни татарча начар белергә мөмкин. Шул ук урта звенода, мәсәлән, биологиядән татар телендә өйеше бирәләр. Бала аңламый, әти-әни аңламый. Бала начар белә, начар әзерләнә. Ул вакытта тәкъдим итәргә мөмкиннәр 2 телдә. Менә сезгә шунда кирип карыйсыз урыс телендәге дәреслекне, шуның белән бергә чагыштырырга мөмкинлек бар дип. Алай дип әйтәләр укытучылар. Шундай әйбер. Өйдә югары дәрәҗәдә 100% татарча өйрәтә торган әти-әниләр хәзер бик әз. Ул булырга мөмкин кичәге татфакны бетергән кешеләр, ул булырга мөмкин татар авылларыннан килгән кешеләр. Алар да вата җимерә балалары белән урыс телендә сөйләшергә. Мәктәпнең бу очракта менә нинди мәктәп сайлау мөһимме әти-әниләргә? Нинди мөхиттә шул ук укый ул, аралаша менә тәнәфесләрдә дә татарча сөйләшүче мәктәпне сайлау бу очракта нинди роль алды? Ул мөһим, ләкин андый мәктәпне каян табыйк? Менә шушы Казанда гына 35 мәктәп ялгышмасам, татар телендә белем һәм тәрбия бирә. 38 мәктәп.
Аларның ничәсе татар телендә укыта? Икесе, өчесе. Без баланы бу районга күчкәч, әйтик, Яңа Савин районына күчкәчтен татар гимназиясына бирәбез дип 155-кә бирдек. Моннан 11 ел элек. Бала 2 сентябрьдә мәктәптән кайтты һәм әйтте: "Әнием, ул бит татар мәктәбе түгел, анда урыслар барсы да", диде. Һәм менә шуннан чыгып, сез татар гимназияларының торышын күз алдына китерегез. Исеме татар димәк, исеменә туры килми инде бу очракта. Лилия ханым, әгәр дә без монда ил күләм системаны алабыз икән, үзгәрешләрне соңгы менә ни дәрәҗәдә йогынты ясый алар шулай ук. Монда без аңлыйбыз, бер якта теләк, әти-әниләрнең инде теләге, икенче яктан менә бу система сайлап алу мөмкинлеге дибез, нәкъ менә теге татар телендә мөхит. Менә бу үзгәрешләр ни дәрәҗәдә бәйле ул? Теләк булганда барысын да эшләп буламы? Әллә инде алар барыбер өстән басым ясау, ул үзенең нидер йогынтысын ясыймы? Бүгенге көндә канун буенча, әгәр дә әти-әни теләк белдерә икән, һәм мөмкинлекләр бар. Ягъни бүгенге көндә безнең уку аспектларыбыз бар. Менә шушы көннәрдә без инде көтәбез, Алла теләсә, безнең дәреслекләребезнең бер өлеше федераль исемлеккә дә керер һәм уку аспабы дәреслек булып китер дигән өметебез дә бар, әйме? Бик нык өметләнәбез. Укытучыларыбыз да иншалла әле бүгенге көндә бар, Аллага шөкер дип әйтәм, әйме? Бар тик әти-әнинең теләгенә генә бәйлебез. Әгәр дә әти-әни шул ук 155-нче гимназияме ул, әйме? Башка гимназияме, әти-әни әйтә икән, хәтта рус телле мәктәптә дә, чиста рус мәктәбендә дә, әйтик, бер төркем әти-әниләр әйтәләр икән, безнең балаларыбызга татар телендә белем бирүегезне оештыруыгызны сорыйбыз. Ул очракта мәктәп бурычлы. Һәм ни өчен бурычлы? Чөнки Татарстанда моның өчен шартлар бар. Нишләп әле кайдадыр төмәндә татар телендә белем алырга мәктәп ача алалар, ә бездә ул мөмкин түгел. Бу мөмкин. Шул ук Салават күперендә, әйтик, вагымдагы елда бер төркем әти-әниләрдән мөрәҗәгать килде. Менә безгә татар сыйныфы кирәк. Ачтык, беренче классларда татар сыйныфлары ачтык һәм Аллага шөкер алар эшләп киләләр. Бары тик әти-әнинең теләгенә бәйле. Но әмма дә ләкин кызганыч, хәтта шул ук татар гимназияларына да сез нигә татар телендә укытмыйсыз дип инде без әйтә алмыйбыз. Менә милли кадрларны әзерләү өчен ничек көйләнгән? Һәм киләчәктә татар теле укытучыларына кытлык булырмы, әллә киресенчә аларның инде ихтыяҗы калмасмы? Бу хакта рекламадан сөйләшәбез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында таянанып тапшыру, милли мәгариф турында сөйләшәбез. Инде проблемаларны күпмедер дәрәҗәдә билгеләдек. Ачылышынан да менә әти-әниләр хукукына калдыру дидек. Менә бу эшне кыенлаштырамы? Ниндирәк проблемалар килеп туды? Һәм бу чыннан да әкренләп, нәкъ менә татар телендә белем алуны киметүгә китермим икән? Китерә. Киметүгә китерә. Әле менә Лилия Марсовна тыңлап тордым бит инде. Әти-әниләр таләп итәргә хукуклы. Һәм аларның таләпләре үтәлергә тиеш закон буенча. Ләкин безнең татар ата-аналарының үзенең төркемнәре бар. Социаль шелтәрләрдә һәм без анда сөйләшүләр алып барабыз. WhatsApp'та төркемнәр бар. Шундый шикаятлар килә. Мәктәп администрациясе туган тел дәресләрендә, без татар телен сайлаган идек, мәҗбүр итә туган урыс телене өйрәнергә һәм ул дәресләрдә егыга әзерләнәбез дип. Миндә мәктәп номерлары да бар хәтта. Ләкин монда кычкырып әйтмим иде. Менә шундый әйбер бар. Һәм бу бер Казанда гына түгел, бу Әлмәттә дә шулай, бу Чаллыда да шулай. Шундый мәктәпләр бар. Монда инде җаваплылык турыдан-туры мәктәпнең администрациясендә. Димәк, 10нчы класста шулай, 11нче класста шулай. Аларның җилкәсенә генә барлык йөкне салдыру бәлки дөрес түгел. Рамил әфәнде, менә укытучыларны әзерләү дибез, аларны нәкъ менә теге татар телендә укыту, татар телле дәресләрне укыту дибез. Ашкынып торалармы? Чөнки иртәгә нәрсә буласын белми торып, менә ул һөнәрләргә килергә теләүчеләр һәм шуннан да укып бетергәннән соң әлеге һөнәр буенча эшләүчеләр саны артамы, кимиме? Инде үзгәрешләр күзәтелә. Менә бүгенге көндә мәктәпләрдә ни дәрәҗәдә тәэмин ителгәндер бу теге яки бу предметларны татарча укыта алырлык укытучылар, мин инансын әйтә алмыйм. Ләкин менә 2018 елдан безнең Татарстан Республикасы Фән һәм мәгариф министрлыгы заказы нигезендә Казан федераль университетында фәннәрне татарчада укыта алырлык укытучылар әзерләй башладылар. 2018 елда бу. Менә быел алар 4нче курста 2018 елда алган студентларыбыз. Без һәр елны беренче курска 125-150 студент кабул итәбез. Көндезге бүлеккә 125-не, 125-50 студент читтән торып уку бүлегенә. Менә бүгенге көндә безнең Казан федераль университетында, безнең югары мәктәптә 500дән артык бала укый. Анда физиканы, математиканы, информатиканы, тарихны, башлангыч мәктәп укучыларын, чит тел укытучыларын, музыка укытучыларын без татар телендә укыта алырлык итеп әзерлибез. Башка укытучылар белән конкурентлык булсын өчен без аны билгеле нәкъ татарча гына укыта алырлык түгел.
Алай булса килмәсләр иде алар. Алар аны татарчада укыта алырга тиешләр теге яки бу предметны, шул вакытта русчада укыта алырга тиешләр. Теге яки бу мәктәпкә урнашканда мәктәп без аны теге эш бирүче дип әйтәбез инде, работодатель, аны нинди укытучы кирәк? Татарча укытучы кирәкме? Рус телендә укытучы кирәкме? Әле алай гына түгел, 2018дә менә без 2 телле укытучылар әзерли башлаганбыз. 2020 елны шулай ук Мәгариф һәм фән министрлыгының заказы нигезендә без менә бу укытучыларны 3 тел итеп әзерләргә тырышабыз хәзер. Татарча һәм рус телендә генә түгел, инглиз телендә дә укыта алырлык укытучылар булсыннар дип. Чөнки менә бүгенге көн таләпләренә җавап бирер өчен, шулай ук алар конкурентлы булсыннар өчен киләчәктә. Менә шул менә быелда без киләсе елда булып чыга инде. Шушы ук заказ нигезендә 150 студент кабул итәргә әзерләнәбез. Математика фәнен инглиз, татар һәм рус телләрендә укыта алырлык башлангыч мәктәп укытучыларын, музыка укытучыларын, рәсем укытучыларын һәм чит тел укытучыларын. Укып бетергәч аларның якынча күпме проценты үз һөнәре буенча эшли? Гомумән алганда безнең вузны тәмамлаучыларның менә мәктәпкә баручы педагогик юнәлешне тәмамлаучыларның 70-80% үз һөнәре буенча эшлиләр. Димәк, күрсәткечләр башка һөнәрләр белән чагыштырганда баррактыр да. 18нче елда кабул иткәннәр, быел 4нче курста гына, алар мәктәпләргә киләсе елда гына китә башлаячаклар, тагы 1 елдан соң гына. Алар ни дәрәҗәдә урнаштылар мәктәпләргә. Ләкин алар тулысынча урнаштылар дип уйлыйм, чөнки алар договор нигезендә укыйлар. Алар бит махсусча әзерләнгәннәр. Казанда мәсәлән булмаса, үз районнарына кайтып та укыйлар. Вакытлык бармы бүген татар телендә белем бирүче укытучыларга? Монда кытлык дигәндә бит әле сез инде директор буларак та беләсез, монда бары тик укыту гына һәм ниндидер диплом алып чыккан түгел, нәкъ менә татар телендә сыйфатлы белем бирү турында да сүз бара. Менә андый укытучылар бүген җитәрлекме? Һәм монда бәлки сезнең гимназияны алмыйм мин күз алдында, башка мәктәпләрне дә. Монда татар телен һәм әдәбиятны фән буларак укыту турында түгел, предметларны татар телендә укыту. Бүгенге көндә менә мин үземнең гимназия буенча әйтәм, бүгенге көндә андый кытлык юк, ләкин берничә елдан ул кирәк булачак. Чөнки менә алар әле ул элеккеге укытучылар, алар татар телен яхшы дәрәҗәдә белеп, үзлегеннән менә бу фәннәрне татар телендә укыталар. Әлбәттә инде фәнни терминларга нигезләнеп, менә безгә ул студентлар кирәк булачак. Әлбәттә менә алар мәктәпкә килсеннәр иде. Чөнки менә сез әйткән 70-80% ул күбесенчә минемчә авыл җирлегенә таралалардыр, әйме? Бу очракта мәктәп үзенең чыгарылыш укучыларын шулай ук укырга җибәрә ала. Чөнки килешү төзелә мәктәп белән бала арасында да. Менә ул очракта инде билгеле, әгәрдә татар мәктәпләре, татар гимназияләре үзләренең чыгарылыш укучылары арасыннан менә чынлап та андың педагогик теләге булган балалар белән эшләргә теләге булган чыгарылыш укучыларын максатчан рәвештә шушы уку йортына җибәрә һәм кертә алалар. Менә бүгенге көндә әлбәттә төгәл фәннәргә, математика, физика, химия, әлбәттә менә монда укытучылар бик кирәк. Бик кирәк, алар азая гомумән әле ул күбрәк мөрәҗәгать булды инде. Математик менә көтәбез без аларны алып физика, информатика укытучылары һәм тарих, җәмгыять белем укытучылары чыгачаклар. Чөнки бит алар договор төзегән һәм шул договор нигезендә алар әле мәҗбүри рәвештә 5 ел эшләргә тиеш булар. 5 ел. Шуннан соң инде алла бирсә, сез инде менә ул студентларны мәктәпләргә теге распределять итәбез дибез инде, әйме? Юк, распределение булмый. Булмый инде, барбар менә андый директорларны да чакырсагыз инде менә аеруча татар мәктәпләренә. Аларның билгеле мәктәпләре бар инде, шул договор төзегән мәктәпләргә кайталар алар. Менә сез беренче курска җибәрегез, 5 елдан алар сезгә кайтачаклар. Димәк, сезнең дә монда активлыгы сорала дигән Лилия ханым. Без инде халык санын исәпкә алу турында тапшырулар сериясын эшлибез һәм күп очракта нәкъ менә милливлекне, милли үзаңны формалаштыруда нәкъ менә мәгарифнең роле зур дибез. Менә сез ничек бәялисез аны? Балалар үзләрен инде киләчәктә татар дип санасыннар өчен ниндирәк эш башкарырга тиеш нәкъ менә мәгариф өлкәсе? Менә мәгариф системасының өлеше гомумән бала тормышында бик зур. Чөнки нәкъ мәктәп кысаларында бала шәхс булып формалаша. Инде аның милли үзаңы формалашсын өчен беренче чиратта билгеле монда инде укытучыларның дәрәҗәсе, авторитеты, русча әйтеп әйтәм, харизмасы дип әйтәм, бик тә зур. Әмма ләкин мин барыбер дә үз фикеремдә калам, мин бу фикерне күп тапкырлар әйттем инде. Менә бу милли орлык гаиләдә салына. Әгәр дә әти, әни бала белән һәр даим русча сөйләшә икән, балага аның үзенең милләте турында, үзенең тамырлары турында сөйләшүләр алып барылмый икән, кызганычка каршы мәктәпкә генә килгәндә инде бала формалашкан була. Шуңа күрә мәгариф системасы дигәндә мин алам
балалар бакчасында, мин алам мәктәпләрне дә, кызганычка каршы мәгариф министрлыгы бөтен уку йортына да барып җитә алмый, һәм инде мин Айсылу ханымга әйтер идем, әгәр дә инде сездә менә андый мәгълүматлар бар икән, без инде һәрвакыт урынга чыгып өйрәнергә һәм тәкъдимнәребез белән чыгарга һәрвакытта да әзер, без бер вакытта да теге ишекләребез ябык түгел. Мәгариф системасында чынлап та бүгенге көндә милли үзаң булдыру, ул инде күбрәк кызганычка каршы татар теле укытучылары, әдәбият укытучылары җилкәсенә төшә һәм татар мәктәпләре, билгеле, монда инде татар мәктәпләре, Валиевна өсти, татар мәктәпләренең роле гаять дәрәҗәдә зур. Буыннарны чагыштырсак, Айсылу ханым, менә элеккеге буыннарны татарча тәрбияләү дибез инде, мәктәпләр турында сүз бара монда. Менә хәзерге балаларны чагыштырсак, киләчәк өчен борчылу бармы? Әйтимәле бер сүз. Менә безнең вакытта без мәктәптә укыган вакытта интернет челтәре юк иде. Телевизор 2 канал иде. Мохит тулайым татарча. Менә мин татар авылында туып үстем, мохит тулайым татарча. Хәзер татар авылына кайтасың, бала шул планшеттан чыкмый. Телевизорда 50-дән артык канал, алар барысы да диярлек рус телендә. Ярый, безнең әле татарларыбыз өчен бар ТНВ, бар әле безнең Шаян ТВ балалар өчен, ул менә бик әйбәт, бик вакытлы булды. Әмма дә ләкин ни кызганыч, менә бу интернет даирәсе, ул үз эшен эшли. Бик нык. Буыннар арасында аерма бар. Без күпмегенә татар авылларында татарча сөйләшеп үстек дисәк тә, милли үзаң ул вакытта да булмаган кешедә татарча сөйләшүенә карамастан хәзер дә юк. Хәзер мәктәпнең ярдәме булмаса, гаиләдә белмим 10 кешенең бары тик берсе генә татарның тарихын белеп үзенең балаларына җиткерә торгандыр. Минем гаиләдә мондый проблема юк. Мин үз балаларыма тел турында да сөйли алам, әдәбият турында да сөйли алам, татар тарихы турында да сөйли алам. Ләкин бөтен гаиләдә дә булай эшләп булмый. Шуңа күрә мәктәп бу очракта иң беренче агартучы чара. Мәктәп ул балаларны да агарта, өйрәтә, укыта, үстерә. Шул ук вакытта мәктәп әтиәниләр белән дә эшли ала. Әтиәниләргә хәзер шул ук YouTube каналлар бар, шул ук WhatsApp группалар бар, укытучы дәресне яздырсын да җибәрсен, әтиәниләрдән карый алалар. Шундый лекторий формаларында да эшләргә була әтиәниләр белән. Монда без 2 куянның койрыгын тотабыз. Без балага да белем бирәбез. Аның әтиәнисен дә өйрәтәбез, күпмегенә әз генә булса да. Менә ул вакытта безнең милли үзаңны күтәрергә булыр иде. Һәм әтиәниләрнең үзләре дә бәлки өйрәтергә кирәктер әле бу очракта. Монда әлбәттә менә без әйтәбез, телне өйрәнү өчен нигезне гаилә сала. Шул нигезне ныгытуда балалар бакчасы үз өлешен кертә. Үстерү өчен мәктәп һәм инде югары уку йортында ул дәвамлы булырга тиеш. Әлбәттә, монда җәмгыятьне дә читкә калдырырга кирәк түгел, чөнки барбер ничек кенә булмасын, мәгълүмат чаралары, тәрбия мәсьәләсендә алар шулай бик зур роль уйный. Һәм без моны онытмасак иде, менә кызганычка каршы 1-нче, 2-нче каналлардан шул кадәрле тетрәндергеч тапшырулар бара. Беләсезме, менә балаларның күзен генә каплыйсы килә. Шуңа күрә менә монда да Аллага шөкер безнең татарча программалар, каналлар барлыкка килде. Менә монда инде балаларыбызны әлбәттә бу каналларга тарту өстендә мәктәптә үз өлешен кертә. Без алар белән тыгыз элемтәдә Шаян ТВ менә алар бик якын, менә аннан соң журналлар, газета журналлар хезмәткәрләре безгә киләләр. Алар да менә бу яктан үз өлешен кертеп, минемчә балаларның милли үзаңын үстерүдә зур роль уйный. Һәм кайбер ата-аналарда гәрдә сорау туа икән, Рамил әфәнд, ничек җавап бирергә була? Ни өчен мин үземнең баламны бүген татар телендә укытырга тиеш дигән сорауга сез ничек җавап бирер идегез? Һәр кеше үз телен белергә тиеш. Кемдер әйткән бит, үз телен белмәгән кеше чит телдән дә белә алмый һәм чит телдә дә бернәрсә аңламый дип. Чит телләрне әйбәтләп белер өчен үзеңнең туган телен әйбәтләп белергә кирәк башта. Нигез булып торырга тиеш. Башка телләрне өйрәнер өчен үз телеңне белергә кирәк. Аның грамматикасын, фонетикасын. Каюм Насыйри сүзләре, әгәр дә берәү чит телләрне өйрәнергә тели икән, ул башта үз телен, аның грамматикасын камил дәрәҗәдә белергә тиеш ди. Милли мәгарифнең бүгенге хәлен билгеләүдә нәрсә таяк ноктасы булып тора? Мәктәпнең, бакчаның, югары уку йортының һәм гаиләләрнең бердәм булып эшләве. Әгәр без бердәм булабыз икән, бу афәткә каршы тора алабыз. Телебезне киләчәк буыннар өчен саклый алабыз. Әгәр инде аккыш, кысла һәм шуртан шикелле төрле якка тартабыз икән һәм бер-беребезне гаеплибез икән, гаилә тиеш, мәктәп тиеш, бакча тиеш дип, ул вакытта безнең бер нәрсә дә килеп чыкмаячак. Һәм мин монда тагын истисем килә, иң беренче чиратта баланың теле үз туган телендә ачылырга тиеш. Һәм менә шушы туган телгә нигезләнеп ул инде башка телләрне өйрәнә.
Татар телендә белем алу күп очракта баланың үзеннән һәм ата-анадан тора милли мәгариф. Һәрвакыт безнең үсештә булсын дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.